الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ba'd, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Ne qa'ada kavmun ma'aden lem yezkurullaha ve lem yusallu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem illa kana aleyhim hasraten yevmel kıyame. Birer kavimde bir жерде отырыпты, bir кішілер инде жиылыпты бірер жерде отырсаларды, һәм шундады Аллаһны зикр итмәсәләр, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтмәсәләр, шушы кешеләр кыямәт көндә хәсрәттә булачаклар, ягъни югалтуда булачаклар шундый төр кешеләр инде. Бу хадис безнең Тирмизи һәм Тирмизи җыентыгында килә, хәсән дәрәҗәсендә инде. Бу хадис безне тәрбияли, өйрәтә. Без нинди генә җыелышта, мәҗлестә булсак, кешеләр белән без һәр вакытта да инде Аллаһны зикр итәргә тиешбез, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә инде салават әйтергә тиешбез. Әгәр дә шундый мәҗлестә булып инде бер тапкыр да Аллаһны телгә алмасак, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер тапкыр да салават әйтмәсәк, инде бу мәҗлестән инде без файдасыз чыгып киткән булабыз. Ягъни кыямәт көнендә бу мәҗлеснең инде безгә берни файдасы да тимәячәк. Киресенчә инде нидә русча әйтсәк тә убытыкта булабыз. Ничек була убытык? Югалтуда булачакбыз инде. Шуңа күрә без кунакка бардыкмы, яки берәр үзебез берәр күршегә кирдекме, дуслар килдеме үзебезгә инде, без һәр вакытта да инде Аллаһны искә алырга тиешбез. Аллаһның рәхмәте белән анда исән-сау яшәп ятабыз. Аллаһның биргән нигъмәтләре белән без ашыйбыз, тукланабыз. Ашаганда да менә Аллаһ Тәгалә шөкер булсын, өстәлләребездә мул ризыгыбыз бар. Барысын да Аллаһ Тәгалә бирә дип инде Алхамдулилlah инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәткәнчә яшәргә тырышабыз. Яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм берәр хадисен әйтәбез икән, һәм шуңа инде саллаллаһу алейһи ва сәлләм дибез икән, бу шулай Пәйгамбәребезгә салават әйткән булабыз. Һәм шулай дип кенә кыскача гына да әйтеп китсәк, без инде шушы мәҗлесебездә инде Аллаһны зикр иткән булабыз. Мәсәлән, ашап бетергәч тә инде, мәсәлән, мәҗлестә булдык, кунакларга яки үзебез кунак булып инде хуҗаларына әйтәбез икән, Алхамдулилlah, Аллаһның рәхмәтендә булыгыз, Аллаһ Тәгалә биргән ризыклар белән тукландык, Аллаһ Тәгалә тагын шулай бәрәкәт бирсен, гаиләгезгә, малыгызга дип әйтәбез икән, менә бу инде Аллаһны зикр иткән булабыз инде. Һәм менә бу кагыла инде шундый җыеннар, мәҗлесләр инде, җыелышлар дигәндә мубах, ягъни рөхсәт ителгән нәрсәләрне сөйләгәндә дә без Аллаһны зикр итәргә тиешбез инде. Гадәти менә файда китерә торган, тормышта тәҗрибә уртаклаша торган гына мәҗлесләр булса да, дөнья өчен файдалы булган. Ул вакытта да без бәрүр Аллаһны зикр итәргә тиешбез. Бу вакытта да без Аллаһны зикр итеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтергә тиешбез. Инде мәҗлесләр булса, кая анда гайбәт сөйләнә, кеше тикшерелә, анда Алла сакласын тегене кешенең намусын боза торган шундый мәҗлесләр булса, инде монда әле хәсрәт кенә булмый, Алла сакласын, монда гөнаһ язылып, инде Аллаһның газабы да булырга мөмкин. Мондый мәҗлесләрдән бигрәк тә инде ерак булырга тиешбез. Берәр кеше инде шундый кешенең намусына керә икән, кешенең анда йөзен пычрата икән, инде рәнҗетә башлый икән, без инде туктатырга тиешбез. Алла субхана ва тәгалә тыйды мондый сүзләр сөйләргә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне кисәтте мондый сүзләр сөйләүдән дип инде без туктатырга тиешбез инде. Безнең мәҗлесләребездә, җыелышларыбызда һәр вакытта да бары тик хәерле сүз булып инде гел Алла субхана ва тәгалә өстен булырга тиеш инде. Алхамдулилlah, менә кардәшләр белән җыелдык икән инде, берәребезнең берәр вагаз сөйләсә, Алла субхана ва тәгалә турында инде, яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм берәр хәдисен сөйләсә, дөрес итеп инде гыйбадәт кылу, яки берәр гыйлем бирсә, бу шулай ук шушы файдалы Аллаһны зикр иткән мәҗлесләргә керә инде. Ни өчен соң хәсрәттә була диде кыямәт көнендә, чөнки безнең вакытыбыз исәпле. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән вакыт безнең ул исәпле. Һәр кешегә бирелгән күпмедер вакыт яшәргә. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы вакытны, шушы гомерне, шушы заманны, шушы көнне безгә бирде бары тик шушы дөньялыкка, җәмгыятькә файда китерер өчен генә.
Шуңа күрә без бөтен вакытыбызны кызган мишенә тырышырга тиешбез, шушы җәмгыятьтә үз эзебезне калдырырга, файда китерергә инде. Һәм шуңа күрә менә мондый файдасыз булган мәҗлесләрдән безнең дөньябыз өчен дә, ахиратыбыз өчен дә инде берни файда юк. Һәм шулай менә шундый файдасыз, Аллаһны зикр итмәгән мәҗлесләр ул Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үләксә белән чагыштырды. Ул безнең Абу Дауд Нәсәи җыентыгында килә, сахих хадисләрдән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Маҗтамау кауmun фатафаррaqu ан غير ذكر الله إلا كأنما تفرقوا عن جيث حمار وكان ذلك مجلس عليهم حسارة." ди. Берәр кавым ди, берәр кешеләр инде берәр кая җыелып ди, һәм Аллаһны зикр итмичә киттеләр икән ди, бу үләксә янында, ишәкнең үләксәсе янында утырып, шуны иснәгән кебек, шушы үләксә янында турып, шуннан киткән кебек булырлар ди. Һәм шушы мәҗлес ди, шушы җыелыш ди, кыямәт көнендә аларга бары тик хәсрәт кенә, кайгы гына китерәчәк ди. Бу әгәр дә без берни файдасыз Аллаһны да зикр итмибез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга салават итмибез, берни файда да алмыйбыз икән, буш сүзләр инде сөйләп утырабыз икән, кирәкмәгән анда теләсә инде мәзәкләр анда, кирәкмәгән эшкашмаган анда сүзләр. Без үләксә янында утырган кебек булабыз. Беребез дә бит инде акыл иясе үләксә янында утырмыймы? Беренчедән сасы анда утырып булмый анда. Икенчедән анда төрле бүҗәкләр йөри анда, шибеннәр ишеп йөри инде, җәй көннәрендә инде, кыш көне. Ул үләксә янында бер акыл иясе дә утырмый. Шушы сасылыгы, аның теге ни, күренеше шундый ямсыз булганга инде бөтенебез аннан ерагайырга тырыша инде. Я чүплеккә алып ташлый. Менә мәҗлес шундый хәерсез, файдасыз үтә икән, менә шушы үләксә янында утырган кебек булабыз. Шуңа күрә менә без үзебезне дә шуңа тәрбияләргә тиешбез, якыннарыбызны да, кая гына булсак та инде һәр вакытта да Аллаһны истә тотып, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга инде салават әйтергә тиешбез. Шуңа күрә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән ишене берәр кая утырдыгыз икән, ахырдан нәрсә дип әйтегез ди? Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк. Ягъни Субханакаллаһумма, и Раббым бер Аллаһ, син барча кимчелекләрдән дә паксың, ва бихамдика, сиңа барча мактаулар. Ашһаду ан ла илаһа илля ант, шаһадат китерәм син генә гыйбадәткә лаеклы, ва астагфирука ва атубу илейк, һәм инде гафу сорыйм, истигфар сорыйм, һәм инде тәүбә кылам дип инде. Бу мәҗлесләрдән инде ахырында хәерле шундый дуа кылу. Чөнки бу дуада инде без беренчедән Аллаһны зикр итәбез, икенчедән шушы мәҗлестә киткән инде кимчелекләребез өчен гафу сорыйбыз. Шуңа күрә инде теге дәресләрне дә, җомгаларны да әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип Аллаһны мактап башлыйбыз һәм дәресне бетергәч тә инде шушы субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк дип тамамлыйбыз инде. Бу безнең инде юлыбыз булырга тиеш, шушы Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям юлына, сөннәтенә, хадисләренә ияреп тырышык инде шушы җыелышларыбызны, җыеннарыбызны, мәҗлесләребезне инде һәр вакытта да Аллаһны истә тотып, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга салават әйтеп, кешегә файда бирергә тырышык инде. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безгә тауфик бирсен, шушы хадис белән ваазланып, гамәлдә кулланырга, һәр вакытта да сөйләшкәндә, күрешкәндә сүзләребез гел Аллаһны зикр итеп, Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва саллям салават әйтелә торган сүзләр булсын иде инде. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.